Xayrlı gün okuşular. Bugünkü dersimizin teması ülüşler bilen işlev, çağıştırma adreslау. Tablitsa prosessorları ülüşler, fragmentlar deb atalgan көзәнәкләрнең тулайым төркемнәре белән кайбер исәпләүләр башкарырга мөмкинлек бирәләр. Өлеш, блок, диапазон, таблица теләсә кайсы туры почмаклы өлеше. Гадәттә өлеш ике нокта белән аерылган, өске, сул һәм аскы уң ояларның исемнәре белән билгеләнә. Мәсәлән, 8-4 таблицадагы исәпләнүче күзәнәкләрдән торган өлеш мондый рәвештә күрсәтелә. Y2, F6, 8-4 таблицасында ул караңгы тонда бирелгән. Таблицаның иң кечкенә өлеше аның шакмагы. Һәр таблица процессорында өлешләргә карата кулланылучы функцияләр җыелмасы була. Булар өлешкә керүче саннарның суммасын табу, уртача кыйммәтне исәпләү, иң зур максималь һәм иң кечкенә минималь кыйммәтләрне табу һәм башкалар. Мондый функцияләр статистик функцияләр дип атала. Мисал өчен, эш көненең ахырында сөт азыкларын сатудан кергән көнлек акчаны исәпләргә кирәк ди. Моның өчен 8-3 таблицасындагы F2.F6 өлешендәге барлык саннарны да кушарга кирәк. Суммалау функциясын сум сүзе белән билгеләсәк, безгә кирәкле формула сум җәй ачыла F2.F6 җәй ябыла рәвешендә язылачак. Сез аны инде экранда күрә аласыз. Суммалау формуласын F7 күзәнәгенә Y7-гә барлыгы текстын язганнан соң 8-5 таблица барлыкка килә. Экранга күз салыгыз. Таблица процессорлары электрон таблицаларның өлешләрен бетерергә, аларга өстәмә кертергә, бу өлешләрнең күчермәсен аларга, аларны бер урыннан икенче урынга күчерергә, төрләштерергә мөмкинлек бирә. Бу операциялар таблица процессорлары командалары ярдәмендә башкарыла. Командалар гадәттә командалар сайлаганнан соң сайлап алына. Бер караганда яңа урынга күчкән күзәнәкләрнең адреслары үзгәрү сәбәпле исәпләү формулалары дөрес булмаска тиеш кебек. Бу хәлне булдырмас өчен электрон таблицаларда чагыштырма адреслау принцибы эшли. Моны мисал өстендә тикшереп үтик. Павильон хуҗасы хисап ясау өчен алдагы көнгә электрон таблица әзерләгәндә ул көнне каймак белән иремшек китерелмәячәген белә ди. Шуңа күрә 8-4 таблицадагы ул юлларны бетерәбез. Бу удалить A3 2.F4 командасы ярдәмендә эшләнә. Ул юллар урынына астагы юллар менә нәтиҗәдә мондый таблица барлыкка килә. Экранга күз салыгыз. Ике соңгы юлга игътибар бирегез. Андагы формулаларда күзәнәк адреслары үзгәрде. Чагыштырма адреслау принцибы буенча алар ике юлга өскә менде. Павильон хуҗасы кайсы товарның иң күп кулланылышта булганын белергә тели ди. Моның өчен сатылган баганасындагы саннарның кими бару тәртибендә таблица юлларын тәртипкә китерергә кирәк. Мондый типтагы команда бирелә. Сортировать D баганасын кими бару. 8-5 таблицада бу команда бирү кыйммәтләрне чагылдыру режимында түбәндәге нәтиҗәне бирәчәк. Таблицада күргәнегезчә, моннан иң күбе йогурт, иң аз сатылганы сөт өсте икәнлеген күрдек. Шушы ук таблица формулаларын чагылдыру режимында без таблицага күз салабыз, экранда күренә. Бу юлы да чагыштырма адреслау принцибы эшләде. Формулалар юлларның урыны үзгәрешенә туры килеп үзгәрде. Шуның белән безнең теория өлешебез тәмам.